Балаларның гына түгел, авыл яшьләренең дә күптәнге хыяллары тормышка аша. Мамадыш районының югары Ушма авылында спорт майданчыгы төзеләр. Объект кулланышка тапшырылганнан соң биредә сәламәтлекне ныгытырга, шулай ук төрле спорт ярышларын уздырырга мөмкин булачак. Төзелеш эшләре турында алдагы репортажда. Республикабызда спортка зур игътибар бирелә. Сәламәт яшәү рәвеше алып баручылар өчен район үзәкләрендә, шәһәрләрдә генә түгел, авылларда да зур мөмкинлекләр тудырыла. Мамадыш районының югары Ушма мәктәбе янәшәсендәге әлеге территория элек тә спортка битараф булмаучыларның даими рәвештә очрашу урыны дип сөйлиләр. Авыл яшьләре җәй айларында биредә футбол уйнаганнар. Ә хәзер бу урында федераль һәм республика программалары буенча заманча универсаль спорт майданчыгы төзелеп килә. Ул волейбол һәм баскетбол уеннары өчен булачак. Авыл яшьләре әлеге объектны кулланышка тапшыруларын түземсезлек белән көтәләр. Без башта волейбол, баскетбол уйныйдык мәктәп спорт залында. Бик каты көтәбез инде. Мин бик яратам волейбол уйнарга. Без кич белән кружокка киләбез, аны спорт залда уйныйбыз. Хәзер менә бу площадка булгач, без монда шөгыльләнәчәкбез. Бу бик тә сөенечле хәбәр, чөнки яңа площадка анда җайлырак булыр дип уйлыйм. Спорт майданчыгын сафка бастыру өчен 2 миллион сум акча бирелә. Төзелеш эшләренә ПМК мелиорация оешмасы җаваплы. 18-гә 30 метр зурлыгындагы объектны төзү эшләре август ай уртасында башланган иде. Иң элек җир эшләре, аннан бетон өслеген әзерләгәннәр, ул полимер материал белән капланган. Хәзерге вакытта исә территория челтәр койма белән әйләндереп алынган. Баскетбол уены өчен кәрҗиннәр урнаштыру, багана, яктырткычлар кую эшләре калып бара. Тормышка ашмастай хыял иде, но бу хыялыбыз тормышка ашты. Бу безнең менә бу мәктәп каршында безнең 4 авылдан җыелып яшьләр футбол уйныйлар иде. Хәзер инде менә мондай площадка булгач, аларга бу бик тә сөенечле, шатлыклы хәбәр. Мин моның өчен үзем бик шәхсән сөенәм. Шул ук авылдашлар группасында да шул кадәр уртаклашабыз бу сөенечләр белән. Безнең күңелгә ышанмаслык хәл иде бу. Без моңа бик сөенәбез. Рәхмәт, мондай программалар булганга хөкүмәткә. Шунсын да әйтергә кирәк. Объектның яктыртылган булуы биредә тәүлекнең караңгы вакытында да шөгыльләнергә мөмкинлек бирәчәк. Шулпан Амири, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.